Xayrlı kеш, hürmetli televizor караучылар. НТР каналында сіз күн темасы тапшыруын карыйсыз. Студияда Гүлназ Кашаева. Бүгін безнең кунакта Туфан Миңнуллин исемендәге Түбән Кама Дәүләт татар драма театры баш режиссеры һәм җитәкчесе Рөстәм Галиев. Исәнмесез, хәерле кеш. Исәнме, Гүлназ? Исәнме, хәерле көндә. Бүгенге көндә сәнгать Түбән Каманың сәнгать өлкәсендә зурдан-зур уңышлар. Сезнең ярдәмегез белән шәхсән Мәскәүдә 2020-2021 ел сезоны йомгаклау буенча алтын битлек Россия Милли театр премиясының 5 номинантлары тәкъдим ителде. Буларның арасында булса да сезнең спектакль Таңда Назария дигәне 5 номинациясендә тәкъдим ителде. Шулай бит. Менә Рөстәм Вәлиәхмәтович, булар турында тулырак аңлатып китсәгез иде. Менә быел бит инде безнең бүтән татар дөньясы милли телләр елы дип игълан ителде. Без шундан керткән идек үзебезнең эш планына, үзебезнең шундый иҗат җимешләребез, ул менә Әхсән Фатхуддиновның ияләр, аннарысын икенче әйбер Сәгит Рәмиев дөньясы. Сәгит Рәмиев безнең татар дөньясының иң атаклы шагыйрьләренең берсе һәм бик көчле шагыйрьләрнең берсе, халыкның эчендә гасыр башында иң уянган кешеләрнең берсе һәм татар милләтенең иң бай династияларының берсеннән саналган шәхесләрнең берсе. Менә аның шушы үзенең Таң вакыты дигән шигыре бар, искиткеч. Ул бик зурлыкта язылган. Шушының буенча без репертуарыбызга керткән идек. Шушы Таң вакыты әсәрен һәм шуның буенча без спектакль куйдык. Ул пластик спектакль. Без үзебез чакырткан идек режиссер. Казанда безнең Туфан Имамуддинов дигән, аннарысын Марсель исемле пластик куючы режиссер, аннарысын инде композитор, шулай ук рәссам һәм шулай ук ут куючылар. Булар безнең 5 номинациядә маскага үттек без. Бу инде безнең зур күрсәткечебез, безнең Түбән Камабыз һәм татар дөньябыз өчен бу әлбәттә 5 номинациядә үтү безнең өчен зур вакыйга булды һәм әлбәттә без бу горурлык хисләре белән шул ук вакытта үзебезнең театрыбызның бар икәнен күрсәттек һәм без үзебезнең яшәү көчебезне күрсәттек бу әйбер белән. Аннарысын менә шушы урында инде без аны номинацияларга үттек. Апрельдә без Мәскәүгә барып уйнаячакбыз спектакльне. Аннан соң инде тагын без бу спектакль белән фестивальләрдә йөриячәкбез. Премьерасында булдым, бик искиткеч спектакль, шуннан да безнең Түбән Камаларга кайчан алар күрергә мөмкин шушы спектакль? Без моны уйнап торабыз, бу спектакльне уйнап торабыз. Ул инде халык безнең күбрәк пластик теге мондый күренешне иҗат кешеләре күбрәк ярата, күбрәк күрә, ләкин безнең халыкка бит инде күбрәк ул сөйләмле спектакль кирәк, музыкаль спектакль кирәк. Гади халыкка инде бик теге аңлашылып бетми дип әйтә алмыйм мин. Ләкин инде безнең халыкка күбрәк күңелле спектакльләр кирәк һәм шушы күңелле спектакльләр içinde бу спектакльнең килеп чыгуы булгач, халыкка ничектер сәеррәк тә килеп тоела буга инде. Менә шундыйрак урыннарны сизәм үземчә. Бу дәрәҗәле конкурста нинди театрлар белән ярышасыз сез? Мәсәлән, бу конкурста бүтән Россия театрлары. Монда бүтән Россия театрлары катнаша. Урыслар да, татарлар. Монда бүтән Россия. Монда шиге юк. Бу маскага бик күп үтәләр. Ләкин масканы кем алыр? Бу инде бүтән әйбер. Бу башка әйбер, масканы кем алыр? Бүген номинантлар бик күп. Россия буенча да бик күп. Без ярышабыз инде бик күп театрлар белән. Анда 200-дән артык театр санап киттеләр. Әле номинантка үткәннәре генә. Шуңа күрә бу әле бик теге ниндидер бер маска алган кебек түгел, ләкин маска алган кебек булдык инде бүгенгесе көндә. Җиңү өмете нинди? Җиңү өмете ул һәр вакытта да хыялда.
Кешеләр һәр вакытта да хыялда җиңәләр. Әгәр дә ки хыялда җиңсәң, ул бөтен вакытта да син бар дигән сүз. Менә мин гомерем буена хыялда җиңдем һәм ул тормышта кеше җиңеп килә һәм ул һәр вакытта да җиңүче. Хыялда җиңү кирәк беренче чиратта. Яңа сезонда безнең тамашачыларыбызны нинди яңалыклар, яңа проектлар, яңа спектакльләр көтә? Безнең менә беренчесе инде хәзер генә менә фестивальдән кайтып төштек без. Зур фестивальдә без бу да бик зур күрсәткеч. Безнең Достоевский фестивале. Бу бик күп Великий Новгород шәһәрендә, Бөек Новгород шәһәрендә үтә торган бу бик зур фестиваль, халыкара фестиваль. Бу фестивальдә бик зур театрлар катнашалар. Һәм менә быел без үзебезнең куелган идиот спектакле белән Сакаллы сабый шунда үттек. Бу да зур күрсәткеч. Бүгенге көндә Россия күләмендә без менә шушы фестивальгә әле без кайтып кына төштек. Бүген беренчедән Достоевскийның туган көне, без Достоевскийның туган көне. Без татар дөньясында беренче мәртәбә безнең театрыбыз Достоевскийны куйды һәм без бу Достоевскийны кую белән бик зур уңыш яуладык. Менә без татар дөньясында беренчеләрдән Достоевскийны куйдык һәм без беренчеләрдән шушы зур фестивальгә үттек. Анда да Россиянең бик күп театрлары катнаша, данлыклы театрлары, Мәскәү, Питер театрлары арасында Түбән Кама театры булды. Бу искиткеч күрсәткечләрнең берсе. Менә монда безнең театрыбыз утыра. Бу зур фестиваль Бөек Новгород шәһәрендә үтә торган. Без менә монда узып кайттык. Безнең спектаклебезне бик яратылар һәм бик мактадылар. Һәм без бу фестивальдә үзебезнең урыныбызны таптык һәм бик үзебезнең күңелебезгә ләззәт алып кайттык һәм шәһәребезгә үзебезнең тагын бер зурлык Түбән Кама театры Бөек Новгород шәһәрендә идиот спектаклен уйнады. Бу әлбәттә шәһәрнең бик зур горурлыгы, театрның шулай булуы, менә Москвага үтү, Достоевский фестивальләренә үтү. Хәзер безнең анда чаклы без Тинчурин фестиваленә үткән идек. Нәгимә спектакль белән Чыңгыз Айтматовның әнисе татар хатыны, безнең бит татар кызы Чыңгыз Айтматовны тудырган ана. Без анарга багышлап Нәгимә дигән спектакль куйдык, Нәгимә исемле. Без аны менә Тинчурин фестиваленә күрсәтеп, әлбәттә без тагы да үзебезнең бар икәнебезне һәм менә без нәрсәдә эшли алабыз дигән Түбән Кама театрының. Аннан соң менә без тагын яшь режиссерлар фестивалендә катнашачакбыз. Бу безнең бүгенге көндә эшләп тора торган фестивальләр без безнең тагын алда көтә фестивальләр, бер унлап фестивальгә безне чакырып торалар. Бу инде безнең яшәп китүебезгә бер сәбәп. Әле без бит соңгы вакытларда, соңгы елларда туктап тордык. Безнең бит бик авыр булды здание белән. Безнең здание булмады, безнең түбәбез акты, сәхнәбез булмады. Без анда кешеләр чакыра алмадык. Безнең һәр вакытта да бик уңайсыз шартларда эшләгән идек. Инде менә бу елларны безнең хәзер куарга җитешәсез. Искиткеч хәзер бит инде залыбыз булды. Хәзер инде без төрле мөмкинлекләр, без кешеләр чакыра алабыз, иҗат кешеләрен туплый алабыз бу зданиедә. Без әлегә чаклы эшли алмадык шул эшләрне. Чөнки безнең театрыбыз да бик яшь театр. Әле безнең бары тик булганына театрыбызның бик аз, яшь бала кебек кенә театр. Башка театрлар белән ярышырлык та түгел. Безнең инде Минзәлә, Әлмәт, Тинчурин театрлары, алар бит инде гомерлек, инде аларга 100 яшьләренә дә. Без бары тик әле бик яшь театр. Шуңа карамастан да без бүген алар арасында бүген хәрәкәт итәбез. Менә безнең бу сезоныбыз ачылып киткән иде инде. Туфан Миңнуллинның туган ягында без һәр елны үзебезнең сезоныбызны шунда ачабыз, шунда барлыкка китерәбез. Чөнки бу безнең театрыбызның исемен йөрткән Туфан Миңнуллин, без аның белән һәр вакытта да горурлык хисләре кичерәбез һәм ул безне әйдәп барган ат шикелле һәр вакытта да өндәп тора Туфан абый. Чөнки Туфан абый милләтебезнең зур шәхесе, улуг татар дөньясының улуг теле, акылы, вөҗданы, намусы иделәр. Менә шулар рәтендә. Анарысы менә Әхсән Фатхуддинов иҗаты. Әхсән Фатхуддиновның иҗаты бик зур, бик киң, бик кылачлы. Безнең шәһәребездә яшәп иҗат иткән Әхсән Фатхуддиновның ияләре ул инде бик зур
ашыш ясадык һәм Түбән Кама шәһәрен сәнгать жагыннан күпкә менгезеп утыртты әхсән. Менә шушының буенча без үзебез хәзер инде ияләр аркылы без барабыз спектакльгә, без аны әзерли башладык. Әкртен генә әхсәннең ияләр спектаклен барлыкка китерәбез. Сездә бит әле балалар театры бишегем эшли. Аны менә ул ничек? Балалар театры бишегем без инде аны башлап җибәрдек. Ул әкртен генә һәр вакытта да балалар театры бишегем турында сүз әйтәләр. Балалар театры бишегем ул ничек яңгырап килеп кергән ул шуңа күрә. Ул яңгырап килеп керә һәр вакытта да. Ул кеше көтә, аннан ниндидер беләсез нәрсә көтә. Мәктәптәге драм кружок кебек көтә. Или булмаса башка җирләрдәге ниндидер бер менә театр уйныйлар да спектакль. Театраль студия, балалар бәләкәй генә. Бу ул түгел. Без балалар белән менә минем тип инде анда минем укучыларым эшли, укыталар. Мисал өчен Юрий Павлов укытып бирә анда, Сәрия укыта, мисал өчен Гүзәл укыталар. Алар укыталар. Хәзер Алмаз анда кертеңенә керде. Монда әле ул процесстан ниндидер бер нәтиҗә ясарга ярамый. Мин балалар, мин шәһәр балаларын әкртен генә ниндидер бер телгә, рухка кертергә җыенам. Анда җыелып әкият уйнауда гына ул әйбәне бүген үк тә. Кайбер кешеләр аңламыйча кирәкмәгән сүз дә ычкындыралар. Даже әле артистлар арасында да бар ул, нидә генә түгел. Ләкин минем план андый түгел. Минем уем андый түгел. Мин анда шәһәрнең балаларын әкртен генә уздырырга җыенам. Мин укыту аркылы менә шушындый процесс, тел, хәрәкәт, менә агулау дип атала ул, балаларны татар теленә, татар театры аркылы. Алар спектакльләргә катнаштырам мин, спектакльләрдә уйнатам. Менә озын-озак балачакта уйнадылар алар. Алар әкртен генә шушы, алар инде хәзер театрга ашкынып киләләр. Күбесе әкртен генә китә бар, шатмаганнар, китә бара. Менә шушындый агымны. Рөстәм Вәлиәхмәтович, ничек сезгә режиссерлык эшен һәм административ эшен берләштереп алып барасыз сез? Ничек җиткерәсез анда? Ул беләсезме, мин бит инде театрны дөресен әйткән вакытта башлап җибәрдем. Башлап җибәргәндә миңа бер кемдә булмады. Мин дүрт билмәдән торган анда кичкенә красный уголокта без театр башлап җибәрдек. Безгә ул вакытта андый сорауны без директормы, режиссермы, тегесеме, монсымы без бит театр, минем дөньям театр. Мин шуны гына беләм. Минем театр, дөньям театр. Мин бары тик театр белән генә яшим. Минем башка яшәешем юк. Минем бер нәрсә, икенче әйберем бар, минем хобби умартачылык. Мин шөгыльләнәм умартачылык җәйләр. Мин яшим театр белән. Рөстәм Вәлиәхмәтович, якын вакытта кайда гастрольгә җыенасыз? Казанда булып кайттык без күптән түгел генә спектакльләр, гастрольләр белән. Һәм Сабада булып кайттык. Менә хәзер тагын җыенабыз Казанга берничә көнгә. Анда уйнап кайтачакбыз. Менә хәзер тагын без китәбез, сез каласыз дигән премьера бездә хәзер 28 көнне. Безнең шәһәребездә Мәскәү режиссеры куя. Мәскәү режиссеры чакырткан идек менә ул спектакльне куярга. Быел без драматурглар семинарында мин бик матур пьеса таптым. Без китәбез, сез дигән пьеса. Менә шушы спектакльне куярга мин махсус чакырттым нидән Мәскәүдән режиссер. Менә ул эштәп тора хәзерге вакытта. Питердан чакырттым художник. Вот менә Питер шәһәренә. Менә алар эшлиләр һәм спектакльнең 28-нде премьерасы була. Мин шунда чакырып калам ул премьерага. Ничек килеп чыгар без үзебездә белмибез. Бала туган кебек һәр вакытта да спектакль. Рөстәм Вәлиәхмәтович, сезнең теләкләр безнең тамашачыларга җиткерә аласыз? Минем нинди теләкләрем? Минем теләкләрем һәр вакытта да аларга ачык булды. Минем спектакльләрем минем театр аркылы үткән тамашачыларга һәр вакытта да минем теләкләрем ачык. Ләкин шунысы, менә бу авыр заманда мин бик телим, бик тә телим исәнлек, саулык. Менә шушы афәтләрдән ничек тә котылып калырга иде, бүгенге көндә ничек тә үзебезне сакларга иде. Рөстәм Вәлиәхмәтович, бик зур рәхмәт сезгә әңгәмә өчен, килгәнегез өчен. Һәм инде бездә үз чиратта сезнең театрыгызга яңа уңышлар теләп калабыз чын күңелдән. Рәхмәт чакырганыгыз өчен. Кадерле тамашачылар, исегезгә төшерәм, бүген безнең студия кунагы булды Туфан Миңнуллин исемендәге
Түбән Кама Татар дәүләт драма театрының баш режиссеры һәм җитәкчесе Рөстәм Галиев. Игътибарыгыз өчен сезгә бик зур рәхмәт. Киләсе очрашларга кадәр сау булыгыз.